хайваннарны рәнҗетеп, хәтта җәһәннәм әһелләре булганнар да бар. Һәм шулай ук хайваннарга изгелек кылып, Аллаһның рәхмәтенә ирешеп, гөнаһларыннан пакланып, чистарынып, җәннәткә керүчеләр дә. Бухари җыентыгында Абу Хурайрадан шундый бер хадис килә, бер кеше сахрадан, ягъни шүлдән барганда, бик каты эчәсе килә. Беләбез, сахрада, шүлдә нинди эссе шулай бит җәй көннәрендә, анда сусыз, русча әйтсәк, нереально инде. Һәм шүлдә менә элеккеге вакытларда төрле җирләрдә инде коелар казып куя торган булганнар. Һәм бу кеше дә инде шушы коега төшеп, сусавын баса, эчә. Һәм чыкса, күрә бер этнең шушы кое кырыендагы югыш дымлырак җирне ялап торганын. Һәм уйлый, кара әле, бу эттә бит инде җаны ясе ди. Аның да ди, минем кебек эчәсе килә бит ди. Ул минем кебек сусаган бит ди. Ягъни моңа карата рәхимлелек хисе туа, шулай бит. Мәрхәмәтлек күрсәтә бу эткә, нишли төшәдә, аяк киемен алып, кожаный аяк киеме булайны теге су үткәрми торган, шуңа су тутырып алып менеп, шушы эткә чиртә. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейһи әйтә, "Фәшәкәраллаһу ләһу фәгафара ләһ" ди. Һәм Аллаһ та рәхмәтен белдертеп, бу кешенең бөтен гөнаһын гафу итте ди. Икенче бер риваяттә килә, нәрсә дип? "Фадхалал җанна" ди, җәннәткә кертә ди. Һәм сахабалар гаҗәпләнәләр. "Я Расулуллаһ, Аллаһның илчесе ди, ва инна лана фи баһайм аҗр." Гаҗәпләнеп сорыйлар. Аллаһның илчесе ди, безгә ди хайванга карата изгелек кылып та ди, безгә берәр әҗр бармы әллә дип. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи нәрсә ди? "Фи кулли кабдин радбатин аҗр" ди. Һәр бер тереклек иясенә ди, ягъни җаны булган. Шулай бит, хайваннарда, кошларда, җәннәтләр бөтенесе керә, шулай бит. Изгелек кыласың икән ди, ашатасың, башыннан сыпырасың, шулай бит. Шырналган икән бер нәрсәгә азат итәсең, шулай бит. Шуңа да ди әҗр каралган ди. Һәм менә монда да инде Пәйгамбер саллаллаһу алейһи әйтә, шушы кешене ди бары тик бер эткә. Ни өчен? Чөнки монда не то что аның шундый зур гамәл кылды, шулай бит су чиртте, күңелендә хайванга карата нәрсә туды? Рәхимлелек, мәрхәмәтлелек сыйфаты. Һәм менә шушы мәрхәмәтлелеге, рәхимлелеге сәбәпле Аллаһ Тәгалә нәрсә ди аны? Гөнаһларын гафу